Hürmetli tamaşaçılar, turmuşunu dikkat bile gözetkende, her janiyesine öz derecesine layık vazifalar gına yüklengendigine şahit buluruz. Bu hakikat, turmuşta ihtiyar kişi bilen özünün kirekligin anlagan hem anlatalgan eden balalarına tulayım dur kile. Әйе, biz kişiler, мәңгілікке сузылған тілекlerimiz var. Bu yumşak yağımız bizni kayşak neticesiz uylamışı şamasız dilekler tilerge tere. Kişi jilkesine yüklengen yükünü көтер ала. Әмма хирыслык белән соралган теләкләр кешенең сыртында таулар күк авыр була. Белү бер нәрсә, белүгә таянып эш итү бөтенләй икенче нәрсә. Хирыслыгыбыз аркасында башыбызга төшкән авырлыклардан кутылуның әмәле хатабызны төзәтү юлында булды. Яхшылык яхшылыкны гына тудыра. Игелек белән туган игелекләр исә һәр вакыт яхшы яктан искә алына. Ey canışım, güzelim benim. Ey tatlım, sikimli deyin düze. Jimişim benim. Oy, nindi temli ister ankı yüzünden. Benim canayım. Ay, al kızım, mihribanlığı bulsun, sağ selamet üstsün. Мен қайтайым, енді ашарға әзірлесім бар. Yaxşı balam, yaxşı. Canışım benim. Кетесіз міне. Ирім қайта қазір, мен кетейім. Яқшы. Сау болыңыз. Sağ ol balam. Sağ ol tağın kel. Сау болыңыз. Не болды, әне? Әне? Ne buldu deyip sırıysın tağı. Kişi balasına sıklanıp uzağımır. Neşe yıl ütte hamam bir ınık alıp koytkanığız yok. Inığımны көрмеш өліп кетермін енді дыниядан. Әнейем, әйттім бит енді мен сеңа, ертелі деп, алға таба ойлап қарарбыз бәлкім. Әбит мен ынығым болуын тілейм, келінім дә тілей. Әнейем, яңағына үйләніштік бит әлі. Ул баланы неше көстерербіз? Балам, сіз яңа буын. Шулай ойлайсыз, һәр бала өз бәғіті білән туа. Бала ғайлә шешәге бұл балам. Бала болса ошақта яна. Жимішсіз оғаш кімге керек? Жимішігіз болса, бір-бірігізге ихтирамығыз артыр, мұхаббәтігіз балқыр балам. Әне бізді өптәлеттің бі тағын? Шолуқ нәрсе, бала керек те бала керек. Мен де нәқ шулай дейм. Менә бит. Апа, ақша бер енді. Ақша бер Қоян әлі. шықтың сен менің алдыма. Ақша бер, апа. Бар кет. Бер енді ақша, апа, қайын Юлыңда кетті. бол. Абай, ақша бер әлі. Ақша, тоқта, ақша бер. Абай, ақша бер. Ярар енді Диләрә, не эшләмәк керек? Қойттығыз ма? Табип нәрсе дейді? Әйтінді қызым. Наил балам. Жетер енді, жетер. Bir yıl boyuna tabiplar yanına yürüyübüz. Türlüden türlü davalanu çaralarını ötkərіп qarayбыз. Болмай бит менә. Син теләгәнчә булсын дидек тә бит, күрәсең, син теләп кенә булмый икән. Инде ваз кичәм. Икенче табипка барып карасагыз. Әнием, ничә табипка барып күрендек. Ярар, булды. Инде бала фәлән киләкми миңа. Kelinim, motorim. Allah'tan ümitni ezmek. Benim de uzak yıllar balam bulmadı. Bulmasın edip giriydik.
Allah hiç uylamaganda bizga Nailni berdi. Bilasan, men de bek tilim, lekin nishlamak kerak. Qizim, davolanuvni davom etigizsiz. Xudoydan bir rahmat ingar ali. Akşa abay. Abay akşa bir. Abay. Sıptıralımından bar yolunda bil. Bar ki cidden de. Әней, Nail. Qaydasiz? Әней. Qizim, narsa bo'ldi, ne bor? Әней. Әнейim. Юлда барганда кинәт күңелем булганды. Шундук даруханәгә барып, тест ясаттым. Әллә, Бәбием бул, әнием, бәбием. җаным минем. Nail кайда? Кайтмады әле. Хәзер шалтыратып шатландырам. Шалтырат, шалтырат. Ай. Әнә ишек ачылды, кайтты бугай. Нәрсә булды? Кайнана, килен, нәрсә яшерәсез миннән? Анагым булачак улым, анагым. Нәрсә? Шунлапмы, Диләрә? Әйе. Юк, яшелен алыйк. Аннары кем икәне билгеле түгел әле. Уенчыкты алыйк. Ай, буларның матурлыкларын кара син. Җитеп торсын, әни. Әле 4-5 ай вакыт бар бит. Тукта әле, башта миңа киңрәк күлмәк алыйк. Ярар, кызым, ярар. Алыйк, анысын да алыйк. Әйе, Nail. Нәрсә булды? Чыгасыңмы эштән? Без үзәк базарда. Теләсәң безне килеп ал. Аннан табибка да барырбыз. Күренәсе иде бит. Киләсең, әйеме? Ярар. Алайса кибет алдында көтәрбез. Nail эштән чыккан, иртәрәк чыккан. Монда килә. Ярар, бик әйбәт. Алайса без буларның барысын да алыйк. Балам, буларның барысын да алабыз. Шуннан хәтле кием белән нишлисез? Әни ялды бәбәйгә. Яны. Әйдәгез, әйдә. Әйдәгез, сез табибка барыгыз. Мин машина туктатып кайтарма. Пакетларны да бирегез. Ничек инде, әни, кал безнең белән? Юк. Сез узак юанырсыз анда. Мин алай узак көтеп тора алмыйм. Ардым. Аннары сез кайтканчы ашарга әзерләрмен. Әйдәгез, барыгыз, әйдә. Үзеңә кара, әни. Әйдә, балам. Табиба ханым, нәрсә булды? Проблема бармы? Нәрсә булды? Ничегрәк әйтергә соң? Бәбинең башында киста бар. Шушы хәлдә туса, акылга зәгыйф булачак. Я шундый баланы табып үстергә риза буласыз. Яисә йөрәген тибүдән туктатып, аны төшергә ризалык бирәсез. Башка чара юк, икесенең берсе. Бик авыр. Ләкин берсен сайлап, тиз генә миңа әйтергә тиешсез. Диләрә. Ай, анагымның пижамасы, күлмәге, ах, уенчыклары, ой.
Кайларда йөрисез сез? Табан әзер. Ничә сәгатьтән бирле сезне көтеп торам. Әйдәгез юынып килегез. Балалар, оныгым өчен оекта бәйли башладым әле. Нәрсә булды? Миңа да әйтегез. Табиб нәрсә диде? Кызым, нәрсә булды? Илаһым, миңа бала яратуның икәнен күрсәттең. Анык сөюне татымыйча дөньядан китәргә теләмим. Ихлас күңелдән ялварам сиңа. Мине шушы бәхеттән мәхрүм итмә, Раббым. Зинһар өчен анык бир, Илаһым. Нишлибез? Төшертү кулай булар ахырсы. Юк, мөмкин түгел. Җимешем, җаныем, уйла азрак. Ярар, бала телисең. Шундый баланы табып, гомер буена карап үстергә чыдый алырсыңмы соң? Башка чара юк. Юк, бер ничек тә ризалашмыйм мин. Ул безнең бәбиебез. Ничек кызганмыйсың, ничек үтерербез? Акча. Апа, акча бир. Акча. Бирче, апа. Акча. Акча бир. Апа, бир инде акча. Апа. Апа, миңа акча бир. Апа, акча бир инде миңа. Апа. Апа, акча бир. Акча бир инде. Апа. Акча бир инде. Акча. Акча. Апа, күп акча. Апа, акчалар белән уйнадым. Әйдә, син дә уйна, апа, әйдә. Акча, апа, акча. Ал, апа. Ал. Ал, апа. Акча. Апа, ал. Уйнадым. Син дә уйна. Апа. Ал акчаларны, ал. Ал. Таптым сине ниһаят. Куркыткан булса гафу итегез, зыянсыз ул. Anne. Anne. Нигә соңарды икән диләр, Әни? Әни, син әйтәм, диләре кайда? Әнием, нигә уйланып утырасың? Әнием. Баланы төшертмик, улым. Тусын. Акылга зәгыйф булса да карармын мин аны. Әнием, ничә мәртәбә әйтергә кирәк, булмый. Баламның андый булуына мин түз алмам, булмый. Уегыздан кире кайтыгыз, ничек әйттем шулай булыр. Бик авыр. Иртәдән кичкә кадәр аны гына карыйм. Кайчак шул хәлне туям. Раббым, нигә таптым мин бу баланы? Туганчы үлгән булса иде дим. Әмма нишлисең? Ана бит мин, аны тудырган ана. Ничек кызганмыйсың, балаң бит. Ни эшләгәнен бер дә аңламыйм. Ышан, аның өчен җаныңны бир дисәләр, бирермен. Нигә сүтәсең, әни? Син хаклы бугай, улым. Аныгым ки алмайчак бу оек башларны. Иртәгә табибка барыйк. Син әйткәнчә булсын. Булай булуын мин теләр идемни. Теләр идемни. Кан елыйм, беләсеңме? Әмма шуны эшләргә мәҗбүрбез диләр.
Аны күмме. Үлмәсен ул. Үлмәсен. Ата кеше баласын үтерә аламы? Аллаһның җибәргәненә нигә риза булмыйсың? Бала сәламәт булганда яхшы, авыр булганда начармы? Нигә сынауларга буйсынмыйсың? Буйсынып савабына ирешергә нигә теләмисең? Әйдә торып әзерлән дә ашап китик. Наил, туктагыз, мин дә барам. Әни син калсаң иде. Юк, мин дә барырга телим. Бу машинага нәрсә булды? Менә сиңа ме? Кабым биде. Ярар, килеп җиткәнбез икән. Хастахананы бит каршыда гына. Сез бара торыгыз. Мин машинаны төзәтеп карыйм. Барыгыз, мин хәзер килеп җитәм. Көтеп тормагыз, борчылмагыз, куып җитермен. Әйдә. Ярар алайса. Уф, Алла, соңга да калам. Ярар, соңыннан карармын. Туган, булышмассыңмы? Машинаны кырга күчереп куйык әле. Ярар иптәш. Әйдә. Карагыз әле, миңа булышмассызмы икән? Булышам. Алланың рәхмәте яусын. Балаңа шифа бирсен. Сакла балаңны. Үтермә аны. Аллам, нәрсә эшлим мин? Үз баламны үтерәм. Жан кисәгемне, жанымны үтерәм мин. Әни, Диләрә кайда? Иштә. Кире уйладым, әни. Баламның төшерелүен теләмим. Хәзер бик соң инде балам, бик соң. Бу мөмкин түгел. Мөмкин түгел бит бу. Ышана алмыйм. Илаһым, Раббым, синең кыдыратың киң. Кытылуыгыз белән. Кызым, хәлең ничек? Ничә ел эшләп мондый хәлне күргәнем дә ишеткәнем дә булмады. Нәрсә булды? Балагызның баш миендәге киста юкка чыккан. Раббым!
Rabbim Allah'ım, sana şunday rahmetlimiz. Canım benim, kızım. Akşa, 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 Nindi akşa, tapkansın vakit. akşa, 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 abay, akşa, akşa. Аллахның бергеніне неге риза болмайсың? Бала сәлемет болғанда яхшы, ауыр болғанда нашармы? Неге сынауларға буйсынмайсың? Буйсынып әжіріне ерешергә неге теләмейсің? Ал, мұның белән уйнамыйм. Мин инде мұның белән уйнарга теләмим. Бәби белән уйнаячакмын мин. Ал, бәби белән уйныйм мин. Ал. Бәбәй. Гел тугры булып яшәгән, гел тугры сүзле булган, гел тугрылыкка өндәгән, бер вакытта да тугрылыктан тайпылмаган сөекле пайгамбарыбыз кылган һәр начарлыктан соң яхшы гамәл эшләсәң, начарлык юкка чыгар дип ничек дөрес әйткән.